Yes, it's working. Xayrli kun, hörmətli Сәләт Вики мәктәбенең 2019 елдагы язгы сессия катнашучылары. Менә инде безнең икенче онлайн видео дәрес. Гомуми исәп буенча бу 3нче дәрес инде безнең. Һәм инде бу дәрестән соң ише булмас. Шул ише сезнең 4нче майга кадәр кала. Ул искә төшерәм, ул үзегез беренчедән узган практик дәреснең өлешне башкарырга, ягъни безнең программаның битендә имза калдырырга һәм инде үзегезнең кулланучы битегездә сез бик мәктәп укучы икәнен раслаучы калыпны урнаштырырга һәм инде әлбәттә мәкалә языр өчен теманы сайлау. Һәм инде бүгенге темабыз безнең Википедияның 5 кагыйдәсе. Һәм инде шул теманы ачыклар өчен безнең махсус рәвештә спикер чакырылган. Ул безнең Сәләт Вики мәктәбе проектын гамәлгә куючы, ел Викимедияче, проектларында ФРХД Казан исеме никнейм белән теркәлгән Фәрхәт абый Фазгуллин. Аны без сәламлыйбыз һәм инде мин аңа үз сүземне тапшырам. Хәерле кичләр инде, Фәрхәт абый. Рәхмәт сәмесез, аудитория сәмесез. Сәләт йортыннан барыгызга да сәламнар. Бүгенге Вики дәресенең темасы 5 кагыйдә дип аңлатты миңа Тимерхан әфәнде. Хәзер миңа бу битне чыгарасы иде. Татар телле Википедияда кыскартмасы аның ВП 2.5 һәм 5К һәм дә аны инде татар телле Википедияның кагыйдәләре җыентыгыннан күреп була. Әйтик, Википедия теләсәгез нинди Википедияны ачсагыз, әйтик, санак режимында яки тулы режимында сул яктан катнашу, сул баганада анда катнашу өлешендә ярдәм битләре бар, шул белешмәлекләр. Менә андан инде андагы менюдан кагыйдәләрне табып була, 5 кагыйдәне дә. Менә Тимерхан әфәнде хәзер миңа бу битне махсус ачты. Бу 5 кагыйдә яки төрле телләргә төрлечә тәрҗемә ителә. 5 багана дип атап та була аны кайвакыт, инглизчәсе 5 pillars. Татар теленә аны 5 кагыйдә дип калдырдык, чөнки әйтик, бу 300 тирәсе Википедияда һәрбер бүлек үзенең битләренә үзе исем куша. Бу инде Википедияның асылы һәм дә монда аның төп принциплары аңлатылган. Менә хәзер минем экранымны күрсәгез, 5 багана Википедияның бар кагыйдә һәм киңәш кулланмалары Википедияның табигатен тасвирлаучы түбәндәге 5 баганага нигезләнә дип әйтелгән. Һәм дә эчтәлек. Бу 5-сен укып алыйм. Википедия ул энциклопедия. Википедия мәкаләләр нейтраль караштан языла. Википедияның эчтәлеге ирекле. Аңа һәркем яза, булган язуларны үзгәртә, куллана һәм тарата ала. 4-нчесе үзгәртүләр кертүче мөхәррирләрнең яки безнең бер-берсе һәм эшләре белән бер-берсе белән һәм дә бер-берсенең эшләре белән дә ихтирамлы булулары көтелә. Һәм 5-нчесе Википедияның үзгәрми торган кагыйдәләре юк. Ягъни вакыт узуы белән кагыйдәләр үзгәрә барачак. Монда инде аның 6-нчы номер белән бу каян килгәне күрсәтелә һәм шулай карагызда мин бүген генә истәгән идем
mobile гаджетларны кулланасыз, бер-берсегез белән уртаклаша телисез икән, менә бу кодны копиялап җибәрәсез, ул инде турыдан-туры менә бу 5 кагыйдәгә илтәчәк сезне, яки уртаклашкан кешене. Хәзер аларга берәм карый башлый. Беренчесе Википедия энциклопедия. Монда бер параграф килеш күрәбез аның аңлатуын, кайбер сүзләре күрәсез зәңгәр, ягъни үрнәкләре бирелә энциклопедияләргә, төрле белешмәлекләр кебек монда да булырга тиеш. Һәм нәрсә булмаганын аңлатыла. Монда үз карашларыбызны тарату түгел. Пресса кебек, сара пресса кебек, анархия демократия эксперименты түгел. Теләсә нинди мәгълүматлар, яки тупланмасы, берәр каталог түгел дип әйтелә. Моның мәгънәсе нәрсәдә? Ягъни Викимедия фондының күп төрле проектлар, кардәш проектлары бар. Тимерхан әфәнде инде беренче дәрестә кайберәүләренә тиелгән иде. Һәрбер проектта үз кагыйдәләре бар. Ягъни вики хәбәрләрдә хәбәр язу кебек, хәбәрләрнең эчтәлекләренә, аның жанрына бәйле проектлар булса, әйтик, Викиханәдә анда инде басылган китапларны кертәбез икән, вики дәреслектә, вики китапта инде бергәләп язабыз. Википедия ул фақат энциклопедия. Ягъни монда берәр мәктәп турында мәкаләне язабыз икән. Ул энциклопедик мәгълүматкә ия булырга тиеш, аның структурасы шундый булырга тиеш. Әйтик, менә үзегезнең мәктәбегез турында язырга телисез икән мәктәпне, башта үзегезгә сорау бирегез. Әйтик, Исландиядагы бер мәктәп турында миңа кыскача белешмәлек мәгълүмат кирәк булса, андагы күпме укучы укый, күпме укытучы укыта, кай елда барлыкка килде, нинди бәйгеләрдә катнашкан, менә сезгә тиз генә менә шул мәгълүматларны табырга туры килсә, инша түгел, менә белешмәлек буларак. Сез үзегезнең мәктәбегездә турында шундый стилендә язырга тиеш икәнлегегез көтелә сездән. Әйтик, музей, авылыгызның музейы турында булсамы, әйтик, берәр сезгә ошаган җырчы булсын ул, берәр проектмы булсын ул, берәр, әйтик, Татарстан министрлыгы турында язсагыз, менә үзегезнең язырга теләсәгез, менә без акыллы төбәк проекты шикләрендә аны да башкарырга исәбебез бар. Ну, әйтик, Уганданың бер IT министрлыгы турында язсам, менә шул килеш инде миңа файдалы булырлык әйберне. Шул килеш без инде Татарстан IT министрлыгы турында да яза алабыз. Менә шундый килеш инде энциклопедия. Ягъни публицистик мәкаләләр, нәфис мәкаләләр керми. Дөрес әйтәсез, Тимерхан әфәнде, публицистик мәкаләләр Википедия, публицистик мәкаләләр өчен вики хәбәргә рәхим итегез. Әйтик, үзегезнең мәктәбегезнең стен газетаны язарга теләсәгез, яки әйтик, сәләт шикләрендә яңа сәләт аланын ничек оештырасы турында белешмәлекне оештырсагыз, яки әйтик, иң яхшы сәләт вики мәктәбенең мәкалә бәйгесен оештыру турында берәр нәрсәне, бер белешмәлекне адым-адым ничек ясыйм икәнне язарга теләсәгез, аны инде вики китапта әзерлисез бергәләп. Яки әйтик, татар телендә ничек супер сайтларны ясау турындамы, башка әйберләр. Дәресләр, укыту курсын язарга теләсәгез, ул инде Викиверситетка. Сүзлек, берәр әйтик, сүзләрнең синонимлары, кулланылышы турында анда инде вики сүзлеккә. Менә, ягъни энциклопедияда энциклопедик мәкаләләр, белешмәлек килеш.
Бу беренче дип булды. Әзме күпме аңлашылады, шулаймы, Тимерхан әфәнде? Алайса икенчесенә күчик. Википедия мәкаләләре нейтраль караштан языла. Монда инде зәңгәреннән карасак, күрәбез беренчедән нейтраль караш, кагыйдә безгә сылтама. Беренчедән Википедия нәрсә түгел, анда инде күләмлерәк аңлатырадыр. Монда күрәбез Википедия нейтраль караш кагыйдәсенә, бу инде төп кагыйдәләрнең берсе. Һәм дә монда кыскача әйтик, яши биргән шәхесләр турында, менә мәсәлән, Тимерхан әфәнде үткән тапкыр Тимер Шәрипович Шәймиев турында кагылган иде. Менә яшәгән шәхесләргә караганда беләбез, абруйлы булырга һәрбер кешенең хокукларын хөрмәт итәргә кирәк. Бер яктан ул самоцензура дип атала. Икенче яктан ул барыбер әйтик, үзегез турында башка кешенең тикшерелмәгән мәгълүматны таратуны теләмисез икән. Башкалар турында язсагыз, әйтик, җырчылар турындамы, әйтик, нинди булса, иҗтимагый эшлекләре турындамы, бәлки авылыгызда, шәһәрегездә таныган бер кешеләр бардыр. Алар турында барбыр язабыз икән, безнең шундый кагыйдәләр бар. Истәмә аның турында күрәбез, мәгълүматны тикшеренә, алырлык мәсьәләгә тугрылыклы булырга тиеш. Ягъни энциклопедияны язабыз икән, берәр мәгълүматны истибез икән, аны каян алдык без? Ягъни үзегезнең фантазия түгел, әнә шәхси тәҗрибәләре, аңлаулары, фикерләре тарату түгел, монда урынсыз. Беренчел яки икенчел, өченчел чыганакларга нигезләнеп язабыз. Нейтраль караштан язу турында тагын бер ничә үрнәкне китерсәк, бәлки татар-башкорт мәсьәләләренә кагылу урынлы булырдыр, рус-украин мәсьәләләренә кагылу урынлы булырдыр, гарәп, фарсы мәсьәләләренә кагылу урынлы булырдыр. Мәсәлән, берәр язучыны фақат татар язучысы түгел дип, әйтик, башкортлар аны башкорт язучысы дип саный, һәм татар-башкорт язучысы дип әйтү урынлыдыр. Шул гарәп, фарсы мәсьәләләренә кагылганда, Абдулла әфәнде бер биргән иде инде үрнәген. Фарс бездә татар телле хариталарда фарс култыгы дип атала. Гарәпләргә булса ошамый. Алар гарәп култыгы дип атарга тели аны. Нәтиҗәдә The Gulf инглизчәсе языла, яки шулай да аталып була икән, нейтраль караштан. Бездә татар телле Википедияга да соңгы, менә әйтик, Россия-Украина мәсьәләләре аркасында тия кайвакыт рус телле Википедияга да бара, украин телле Википедияга да бара, инглиз телле Википедияда да сугышлар бара. Кайвакыт вандаллар нәрсә булсасы бер яки икенче лидер турында нинди булса начар сүзләр яза. Бездә субханалла Марат әфәнде Август аны төзәтеп тора тиз генә. Ягъни нейтраль караштан язылмаганын аеручы энциклопедияда булырга тиеш түгел. Без инде үзебезне хөрмәт итәбез. Икенчесенә күчик. Википедияның эчтәлеге ирекле. Бу инде берничә дәрәҗәдә, әмма иң беренчедән хакый ягыннан. Тимерхан әфәнде беренче дәрестә кагылган иде копирайт мәсьәләсенә. Сез әйтик, турында сүз булачакта әле. Булачакта әле. Бик шәп. Сез үзегезнең иншагызны язасыз икән дәфтәргәме, интернетта, блогыгыздамы, анда цек куелганмы, куелмаганмы, ул авторлык хокуклары белән якланмы. Нәтиҗәдә бу сезнең шундый эшегез, үлүегездән соң 70 ел үткәнгәчә аны сезнең яки сезнең әйтик
дәвамчыларыгыз, әйтик, балаларыгызмы, кемгә хокук бирәсез, язма килеш махсус рөхсәт бирмичә, аны беркемнең куллану хокукы юк. Башка шартлар билгеләнмәсә. Менә Википедия бу яктан инде бар тудырылган мәгълүматны мөмкин кадәр кулланылышка, актив кулланылышка кертергә тырыша. Нәтиҗәдә анда өстендә C да юк, bir яктан C да куелмаган. Анда 2C бар. Анда 2C бар, CC бар. Анда махсус лицензия куелган. Һәм ул шартлары буенча, әйтик, при перепечатке ссылка обязательно шартларында, әмма махсус рөхсәт сорау кирәкми дигән. Менә шундый шартлар ул булсын текстларга кагыла, булсын видео, мультимедиага кагыла, рәсемнәргә кагыла. Әмма шул яктан без аны кертәбез, таратабыз икән, авторлык хокуклары сакланган нинди яктан, сез анарга кертем ясагансыз, сезнең һәм менә бу мәкаләне кем булса үзенең, әйтик, рефератында булсынмы, бер үзенең мас күләм мәгълүмат чараларында куллана икән, бу изекне каян алынганы, нинди лицензия буенча, һәм дә бу изекне тудыруга кем өлеш керткәнен күреп алырлык урынына сылтама бирергә тиеш. Чөнки яхшы, мин аны акча алмыйча кертәм, кулланыгыз. Ләкин бу авторны яки авторларның хокуклары барыбер сакланган. Дүртенчесенә күчсәк, үзгәртүләр кертүче мөхәррирләрнең бер-берсе белән һәм бер-берсенең эшләре белән ихтирамлы булуы көтелә. Монда әйтик, Тимерхан әфәнде бер Сәләт Вики мәктәбе битендәме, ас битендәме нинди булса үзгәртүләр кертә, аннары мин анда киләм, нәрсә булса эстим. Бер-беребезгә юк, син дөрес язмагансың дип, сиңа монда урын юк дип әйтү, кысу, аның язган сүзләрен бетерү дөрес булмый. Без инде бергәләп Википедияның максаты бергәләп эшләп бар булган гыйлемне тарату. Монда инде әйтик, спорлашу, сугышу урыны түгел. Нәтиҗәдә безгә бер-беребезгә карата да, әйтик, бәхәс битләрендә аралашуда ихтирамлы булуыбыз кирәк. Һәм дә, әйтик, бер кеше кычкырткан икән, татар телендәме, булсын башка телендәме, гыйлемне таратырга тырыша, аның кертем хөрмәт итеп, үзебезнең карашларыбыз, әйтик, нейтраль караш күзлегеннән карасак аерыла икән, аны, әйтик, өстибез, аерым бүлектәме, шук бүлектәме, ләкин башка карашлар да бар дип, искәрмәләр куеп куябыз. Һәм дә соңгысы, әмма дә ләкин бәлки иң әһәмиятлесе дип әйтеп буладыр, Википедияның үзгәрми торган кагыйдәләре юк. Кагыйдәләрне, әйтик, һәрбер илдәге кануннарны кебек үк кешеләр тудыра. Кагыйдә ул фақат, әйтик, киңәш, белешмәлек, иң алдынгы практика, канун кебек үк. Ул әлегә безгә хезмәт итәдер, хезмәт итә икән. Ул безнең җәмгыятебезнең үсешенә, проектыбызның үсешенә файдалы икән. Берәр илдәге кебек канун кебек аны хөрмәт итәләр. Вакыт килә икән аны үзгәртергә, тавыш бирү аркылы, консенсус, аралашу аркылы аны үзгәртәбез. Кануннарда белән дә шундый хәлләр, төзәтмәләр кертәбез. Әмма дә ләкин, әйтик, бездә турыдан-туры күрәбез, сылтама кагыйдәләр белән баш ватмагыз. Ул нәрсә турында берәр яхшы нияттән эш итәргә тырышасыз икән, безнең яхшы ният ул ихтирамлы булу мәсләгендә дә карала, яхшы ният мәсләге принципы. Яхшы нияттән ниндидер өстәмә бер файда кертергә тырышасыз икән Википедияга. Әмма сезнеңчә
әлеге мизгелдә гамәлдәге кагыйдәләр моны рөхсәт итми икән. Бәлки баш ватмыйча, референдумнар үткәрмичә, бөтен Википедия, аерым Википедиячыларны бергәләп җыеп, әйдәгез кагыйдәләргә үзгәртүләр кертү процедураларын башлатмыйча, Википедиядә гамәлдәге кагыйдәне бозырга рөхсәт ителә. Чөнки монда хаталарны төзәтү бик җиңел. Сез кылган гамәлегез яхшы икән, начар була икән, аның турында борчыласы юк. Ул барыбер тарихына, шул битнең тарихына язылачак. Аны кире каксак та, аннары кире кайтарып була, югалмый бер кайчан да. Менә кертемегез чыннан да файдалы икән. Башка кешеләр аннар шул кагыйдәләргә, шул сезнең яңа адымыгыз, стандарт булмаган адымыгыз, бәлки соңрак кагыйдәләргә дә керәчәге турында сүз бара монда. Үрнәген китерсәк, бездә, әйтик, 2014 елда татар телле Википедиячылары Татар телле Википедия җәмгыяте, бераз көлке үрнәге, үзе кабул иткән кагыйдәләрнең гомуми Википедия хәрәкәтенең һәм гомум Википедиялар өчен кабул ителгән шартлардан өстен булуына тавыш бирде. Әлбәттә, ул була алмаган хәл, Википедия фонды карамаганда, аның серверларында Америка Кушма Штатлары кануннарына тугрылыклы булып яшәргә тиеш булган бер проектта, анарга бер хөрмәт итмичә, халыкара авторлык кануннарына хөрмәт итмичә яши алмый инде шундый хәл. Плюс бөтен 300 телле Википедия бүлекләрендә кагыйдәләр Википедиягә кагыла. Димәк, аларга да буйсынырга тиешбез без. Әмма дә ләкин менә шул әйтик, бер 10 кеше тирәсе бергәләп җыелып, юк, без үзебез кабул иткән кагыйдәләребез икесеннән дә өстенрәк була дип. Менә бу кагыйдә, ул да хәзер дә әйтик гамәлдә, аны беркем гамәлдән чыгарырга әлегә тырышмады. Ярас, шундый кагыйдәне кабул иткәнсез икән булсын дип. Әмма дә ләкин әйтик, татар телле википедистлары анарга артык игътибар итмичә яши бара. Чөнки әйтик, чын барлыкка күзләрне ябып булмый. Иртәмесен ул кагыйдәне рәсми килеш үзгәртеп булачак. Шундый кирәге тугач. Менә шулай кебек, Тимерхан әфәнде, артык озакка сузмыйча, кадерле аудитория, менә күрәсез, татар телле Википедиясында кирсәгез, менә эзләү тәрәзенә менә шундый VP2.5K кирип бу битне ача аласыз. Менә хәзер үземдә күрсәтим эшләгәнен. VP2.5K яки 9-5 Википедия 2.5 кагыйдә дип. Ул сезне анда китерәчәк. Үзегезнең гаджетларда дусларыгыз белән уртаклашырга теләсәгез, менә шулай ук аның менә шундый кыска сылтамасын копиялап була. Вот менә хәзер үрнәк итеп менә анарга басыйм. Барыбер монда кайтып килә. Татар телле Википедия бүлегенең бар кагыйдәләрен сез инде ярдәм бүлегеннән таба аласыз. Белешмәлекләр ярдәм бүлегендә менә унда кагыйдәләр һәм киңәшләр менюсында җыелган. Шулай да менә тагын бер әйберне өстим. Бүген бу язу менә бу дәрескә килергә әзерләнгәндә, хәзерге вакыйгалар бүлегендә менә сул баганада тулы режимында мин инде менә проектлар, гамәлдәге проектлар исемлегенә менә Сәләт Вики мәктәбенең язгы сессиясына сылтаманы урнаштырдым.
Әйтик, хәзер бәлки сезгә бәйле битләрне табу җиңелрәк тә булыр. Менә шулай Тимерхан әфәнде. Үзегез Яхшы, әйдәгез карыйк, бәлкем сораулар булды безнең караучылардан. Караучылардан сораулары булмас. Бу юктыр, чөнки барыбер без бу видеоны аларга соңрак җибәрәчәкбез, ягъни аны туры эфирдә карау мәҗбүри булмаган. Яхшы, бик зур рәхмәт, ягъни безнең тагын бер видео дәресе ахырына якынлашты. Ягъни безнең хәзер видео дәресләр арасында практик дәрес булмас. Киләсе атнада без сезгә тагын бер практик түгел, бер видео дәрес җибәрербез, башка темалы. Киләсе практик дәрес, искә төшерәм, безнең 8 май көндә сәгать 4-тә булачак, шулай Сәләт йортында, кем шәхсән килә алмый, ул шулай туры эфирдан кушыла. Карау өчен рәхмәт, барыгызга уңышлар, исән сау булыгыз.